Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Маскировка шелтәрләре үрәләр, хушислы үләннәр, җыялар, мендәрләр, тегәләр һәм башка бик күп нәрсәләр әзерлиләр. Яршаллы, Тукай һәм Минзәлә районнары волонтерлары берләште. Шолда күркәм традицияны яңартылар. Хәрбиләрнең гаиләләре өчен янә кинотеатрга бару оештырылды. Җиңү шелтәрләре Яршаллы, Тукай һәм Минзәлә районнары волонтерлары берләште. Бу алгысызлыкта булган хәрби хезмәткәрләргә ярдәм итү өчен эшләнде. Инде 2 елга якын Шоллы шелтәрләре инициатив төркеме активистлары маскировка шелтәрләре үрәләр, хушислы үләннәр, җыялар, мендәрләр, тегәләр һәм башка бик күп нәрсәләр әзерлиләр. Хезмәттәшем улы Шилнәгә юл тотты. Анда волонтерлар үзәгенең берсе урнашкан. Шоллы шелтәрләре инициатив төркеме 2023 елның 16 гыйнварында барлыкка килә. Хәзер Шоллыда, Тукай һәм Минзәлә районнарында 11 үзәк исәпләнә. Идея илһамчысы Ноиля Гудовских була. Активистка сүзләренчә, ул тынычсыз вакыт кичергән һәм ул үз балаларының да шул ук куркуны кичерүен теләми. В конце 80-х годов в Таджикистане была гражданская война. На тот момент я училась в 9-10 классе, заканчивала на школу. И когда выходишь из дома, открываешь дверь и слышишь, сегодня далеко стреляют или нет, идти сегодня в школу или нет, вернешься ты сегодня со школы или нет, увидишь ты сегодня своих родителей или нет, это все очень страшно. Шоллы шелтәре волонтерлары маскировка шелтәрләре үрәләр, маскировка халатлары һәм яңгырдан саклану киемнәре, эчке киемнәр, тегәләр, чәй өчен үләннәр, җыялар, носкилар ясыйлар һәм башка бик күп нәрсәләр әзерлиләр. Төркем 300-дән артык кешене берләштерә. Сугышчыларга булышырга кирәк, бит әзрәк ярдәме булыр дип. Менә шул. Менә көнгә 5-6 капчык кисәбез, ленталар. Ходаем, сугышлар туктасын инде дибез. Көн саен бер сүз. Бөтен кешенең исән сау кайтсыннар дибез. Балаларыбыз, оныкларыбыз бөтенесе шунда бит инде. Иде үләннәр киптерәбез, яшелчәләр тозлыйбыз, менә шуның ишешләр башкарабыз, ленталар кисәбез. Ленталардан сет үрәләр. Менә шундый эшләр, чәйләр ясыйбыз, мендәрләр тегәбез, мендәрләр ясыйбыз, трусиклар. Безнең эш кайный инде ел буена, җәй көне дә ташламадык. Кызу эш көннәрендә дә, кызу бакча эшләре көннәрендә дә без монда һәр вакытта да инде шуша җыелып иртән киләбез дә һәм һәркем үзенең эшен эшли инде. Шоллы шелтәре төркеме волонтерлары әйтүенчә, һәркем команданың бер өлеше була ала. Ярдәм бер кайчанда артык була алмый. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолда күркәм традицияны яңартылар. Хәрбиләрнең гаиләләре өчен кинотеатрга бару оештырылды. Бу проект әти көне дип атала. Оештыручыларның берсе әйтүенчә, әтиләр Россиянең яңа төбәкләрендәге тыныч халыкны яклаганда һәм тулаем ил мәнфәгатьләрен яклаганда, алар вакытлыча гаиләләрнең якыннары ролен үз өстенә алганнар. Безнең төшерү төркеме сугышчыларның туганнары белән дә аралашты. Алар безгә нәрсә турында сөйләделәр? Әлбәттә, беренче чиратта үз геройлары турында. Айсылуның ире алгысызлыкта ир хәрби хезмәткә контракт имзалаган. Аның хатыны сүзләренчә, иптәш алгысызлыкта булганда якыннары турында онытмыйлар. Әйтик, аларны кинотеатрга чакырганнар, анда ул кызы белән бергә килгән гаилә үз героеның кайтуын көтә. Без аның белән урынланабыз, без аны яратабыз. Без аны көтәбез. Җиңүләр белән кайтыр дип инде. Регина кинотеатрга 2 улы белән килә. Шулай ук чакыру буенча аның ире шулай ук махсус хәрби операциядә катнаша. Беренче тапкыр алгысызлыкка үз теләге буенча китә, ә икенче тапкыр ир Россия оборона министрлыгы белән контракт төзегән. Ул дәүләт хезмәтләре порталы аша гариза биргән, хатынына скрин җибәргән. Регина әйтүенчә, ул шок хәлендә кала. Меня его друзья называют женой декабриста. Я к нему ездила и в Белгород. Недавно приехала с Белгорода. Ощутила вот эту атмосферу, довольно-таки такая напряженная. Әлегә иратлар алгысызлыкта булганда аларның гаиләләренә ярдәм күрсәтелә һәм аларны мәдәни күңел ачу чараларына чакыралар. Мы все любим традиционно семьями ходить в кинотеатры, смотреть мультфильмы с детьми. А сегодня пап нету, мы на время, вот на этот час заменяем пап, почему мы называли папин день, чтобы мы могли все сплотиться здесь. И вот как будто папа привел ребенка в кино.
Эдуард Фаттахов әйтүенчә, проект алга таба да яшәячәк мультфильмнарның премьерлары чыгу белән хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләрен чакырачаклар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Тәмле сусыл һәм туклыклы яршалыга Камчаткадан тагын балык китерелде. Чавыча, форель, палтус, кызыл уылдык шәһәр халкы яраткан бар нәрсәне 16-сынан 20 октябрьгә кадәр сатып алырга мөмкин. Адрес Мегастро гипермаркеты янындагы майданчык 32-нче комплекс. Камчатканың балык һәм диңгез продуктларын чалдан ерак китмичә дә сатып алырга мөмкин. Тәмле, сусыл, майлы, премьер сыйфатлы, иң мөһиме экологик чиста. Балык табигый яшәү тирәлегендә тотылган, шуңа күрә ул файдалы. Анда йөрәкне һәм кан әйләнеше системасын ныгытучы алыштыргысыз омега-3 май кислоталары бар. Ярминкәдә һәр сатып алучы үзенә ошаган балык табачак. Чавыча ул Сөләйман балыклары патшабикәсе булып санала. Тагын форель, палтус, нерка, ак балык, барлыгы 20дән артык төр продукция. Аз тузлы, салкын һәм кайнар ысул белән ысланган, бирдә ире бөртекле һәм чама белән тузланган кызыл уылдыкка да ихтыяҗ зур. Ашыгыз, барсы да шул кадәр тәмле ки, сатып алучылар киштәләрне тиз бушата. Павильон 32-нче комплекста Мегастро гипермаркеты янында урнашкан. Сезонлы кием салым, йорт өчен товарлар, кабатланма затлы ризыклар һәм барысы да бер урында. Яршалыда күптән көтелгән һәм яраткан халык ярминкәсе. Бөтен Россиядән 50дән артык җитештерүче һәм сатучы үзенчәлекле товарлар, иң тәмле һәм яңа әзерләнгән продукция алып килгән. Тулырак калдагы минутларда сөйләрбез. Халык ярминкәсе товар һәм продуктларның муллыгы белән сөендерә. Киштәләрдә 20 төрдән артык Камчатка балыгы, белорус казылыклары, пешкән фазан бар. Чәй яратучылар персик улунын һәм тау бөтнеген бәяли алачак. Алар янына глинтвейн тәме белән эрбет шикләүгә яки Тверь мангысы белән мармелад та бар. Ризыклар Сочи тәмләткечләре белән тагы да тәмлерәк булачак. Удмуртия һәм Татарстан фермерлары бәрәңге, кишер, кәбестә уңышы белән сөендерәчәкләр. Ярминкәдә катнашучылар гардеробларын фин өске киемнәре, Монголиядан килгән кашемир әйберләре белән тулыландыра алачак. Калининградтан гарәбә косметикасы яшьрәк һәм матуррак итәчәк. Ярминкәдә Вологда җитеннән юрганнар һәм урын җир әйберләре, стильле кухня кирәк яраклары да сатып алырга мөмкин. Әйберләр алырга рәхим итегез. Суыта бара, демәк, җылырак киенергә кирәк. Шулда Белоруссия аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсе шәһәрдәшләребезне һәм шәһәр кунакларын сөендерүен дәвам итә. Иратлар һәм хатын-кызлар өчен ботинкалар, ярым ботинкалар, киң ассортимент беркемне дә битараф калдырмаячак. Ашыгыз, сезне Муса Җәлил проспекты 55Б адресы буенча көтәләр. Үзәкрәт сәүдә үзәге, элекеге балалар дөньясы бинасы. Төрле аякка сыйфатлы һәм җылы аяк киемнәре Белоруссия җитештерүчеләре күргәзмәсендә төрле зәвыкка аяк киеме табарга була. Данная обувь сделана для женщин, которые ценят комфорт и удобство. И также особенно подойдут покупательницам с деформированной стопой. Эта модель славится своей герметичностью, так как подошва склеивается методом вулканизации. В задней части располагается небольшой полукаблук для разгрузки опорно-двигательного аппарата и суставов, как зачастую рекомендуют ортопеды. Күп кенә шоулар һәм шәһәр кунаклары белорус аяк киемнәренең сыйфатын лаеклы бәяләргә өлгергән инде. Вот мы решили сегодня мне приобрести белорусскую обувь. Я походил, она очень хорошо сидит на мне. Рекомендую всем челнинцам и приезжим приобретать эту обувь. Мягкие такие, удобные очень. Мне очень нравится. Я давно хотела таких. Белоруссия аяк киемнәрен Муса Җәлил проспекты 55Б адресы буенча алырга була. Үзәкрәт сәүдә үзәге, элекеге балалар дөньясы бинасы. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Шулы, встречай! Свежие камчатские деликатесы от производителя. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 14 по 19 октября. ТЦ Грин, первый этаж, остановка Глобус.